Рәхәтлек. Сез кайсы тирәләрдә җиләк җыясыз ул? Мин Балык Бистәсе районы тауларында җиләк җыеп йөрим. Быел варенье ясарга уйламыйм әле. Катырып, кыш буе тәмле чәйләр, төнәтмәләр, компотлар эчәргә исәп, бераз гына шикәрне киметеп торырга уйлыйм. Эх, хөрмәтле дуслар, җиләге дә җиләге. Бигрәк тәмле иде. Үзе сусын, үзе ире. Менә кайткач чиста ортасы була инде уларны. Минем каршымда данлыклы җиләк җыю остасы Альмира ханым. Альмира ханымны әйтәләр, көненә 4 җиләк җыеп кайта дип. Исәнмесез, Альмира апа? Исәннәрмесез? Дөрестән дәме сезне көненә 4 җиләк җыеп кайта диләр? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Җиләкнең күплеге быел Фагыйлә ханым. Сез башка елларда җиләкне ничә җиләк җыядырыгыз? Җылына карап инде. Буладыр төрлечә, менә былтырлар җиләк булмады. Безнең якларда җиләк булмады. Былтыр бик аз җыелды. Былтыр Әлмәт районында җыйганым, чыннан да былтыр җиләк аз булды. Инде без июльнең башыннан җиләк җыя башлаган идек. Әле менә шунганчы инде 1 ай бит инде. Шунганчы гел җыябыз әле җиләк. Нинди матурлар алар, шундый субханалла гына бит, нинди матурлар. Мин җиләкне сатмыйм. Мин җиләкне эшкәртәм. Вареньесен дә ясыйм, кагын да ясыйм. Аннары заказларга пироглар да пешерәм, паштетлар пешерәм. Шуңа күрә киптерәбез җиләкне. Чәйгә бик файдалы бит инде. Кыш көннәрендә бит аны эзләп тапсаң да юк, менә шуның бит бер бөртеге дә юк. Шуңа күрә әйтәләр бит, җәйге бер көнең ел туйдыра дип. Компотта каплыйбыз, кагын да ясыйбыз. Нитәбез, катырабыз, кышка катырабыз. Аның бит бүтән витамины шунда. Мин бирчеп ясамыйм, но пироглар пешергәндә бирчим инде. Булай итеп бирчемим. Менә бу варенье кайнатканда да бирчемим мин, каг итеп ясаганда да бирчемим. Компотына да бирчемим. Компотына мята кушып җибәрәм дә, макеты шикелле иттереп, шундый тәмле була. Сез үзегез җиләктән нинди ашамлыклар әзерлисез? Видео астына җавапларыгызны калдырыгыз әле. Ай, быел җиләкнең тәмлелеге, сусыллыгы. Эх, җиләкле җәйләрнең онытылмаган ямен, тыяман иреннәреңдә кайын җиләге тәмен. Эх, җиләкле җәйләребез. Кыш көне сагындырыр бу җиләкләр. Альмира апа, әйтәләр, һәр елны җиләкнең урыны үзгәреп тора дип. Нигә шулай икән? Бер җилне табигать шулай кырылгандыр инде ул, Фагыйлә ханым. Бер җилне бер җирдә була инде ул, бер җилне икенче җирдә була инде ул. Җиләк шулай җырып, күчеп йөри икән ул. Менә карагыз әле, монда җиләк кенә түгел, мәтрүшкәләр дә күп бит быел. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр, еракларда нәнекәй җибәргән. Әйтегезче миңа, мәтрүшкәләр, әнекәйне әйтергә теләгән. Әйтегезче миңа, мәтрүшкәләр, әнекәйне әйтергә теләгән. Мәтрүшкәне җыеп киптерәбез. Мин аны җыям да турап киптерәм. Аннары банкаларга тутырып куям. Кыш көне чәй эчәбез, сөтле чәй, мәтрүшкәле сөтле чәйнең тәмлелеге шундый тәмле була. Сезнең якларда күбрәк сары мәтрүшкәләрме, зәңгәр мәтрүшкәләрме? Бездә урын белән зәңгәр мәтрүшкәләрдә очраштыргалый урман буйларында. Монда кырларда инде сары мәтрүшкә бездә. Менә мәтрүшкәләр җыеп сатучылар да күп диләр сезнең якларда. Саталар, менә шунда җиләк җыйганда мәтрүшкә дә җыялар. Басында саталар. Уңган кеше һәр нәрсәдән акча эшли белә инде. Хәзер аның заманысы да шундыйдыр инде, Фагыйлә.
Hürmetli dostlarım, qaragız әле 2 saat içinde nindi susıl motor jileklerini jıydım. Bütün hayallarım şınğa aşa, zengeri kıngıravlar çınlasa. Oy, şunu hayatım. Süper. Almira apay da koytik indi, men aradım, çayda içesi kile koytik. Mene көресің ба, bu жилekni қолдырып неше қойтып кетесің енді, Mene bir qarasıyla subhanallahına, nindi motorluk, nindi temlilik, qoya қолдырып қойтып кетем енді мен аны Фағиле. Almira apay mında bir tau jilek nişik mında bit tüm bugün çaşıra kirek. Mene bir jiyip kiremiz de hazır piroklar pişiremiz de onları tağın шығып jiyamiz. Allah bilsin. Hürmetli dostlarım, men mında qıllıqqa tişdim. Jilekçilerini jilek jiyudan ayırıp bulmay. Eminim Kozanға кетесім бар, үйге қойтасым бар, ішке барасым бар. Міне шулай, жилекшілер білән жилекке барсаң. Қызлар, жилегіз көп мі тұр, 3 литрлісін суға сатамыз, 1 литровый шелектәгісін суға. Олалар ма? Аллар. Бұл жилекні сіз бүгін жейдіңіз ма? Бүгін ертең новый білен барып жейіп қайтты. Жилекні қойсы терелерді жиясыз? Біздің район терелерінде жиябыз. Күніне неше жилек жия аласыз? Яқшы вақытта 3 шелек була, енді может әзірек көбірек те була. Ауыррақ жиылғанда 2 шелек енді бұл. О, бұл жилек бизнесі індей ме? Ауыр іш ме жилек жию? Рәхәт жиырға бексіз рәхәт, сатуы рәхәт түгіл қызыда отырасың. Олалар ма жилекні? Олар, Аллаға шүкір, мұнда суббота, воскресенье халық бик көп шыға сатып алғанға енді. Демек, міне бұл кешкене генә жилек неше сум булды? 1000 сум. 1000 сум. 1000 сум кыйммәт түгел инде. Бусы да үзегезнеке ме? Мадинада үзегезнеке, Кура җиләге, бакчада үсә. Кыярда. Ылыйга, чуйга, бөтенебез шусында инде. Кайчаннан җиләк җыя башладыгыз? Миңа менә 20 яшь. Мин җиләкне 3нче класстан җыям бугай инде. Балык бистәсендә яши икән уңган кызлар, җиләк җыючы шибәр кызлар, уңышлар сиңа. Сәүдәң уңышлы булсын. Менә 300 сумга Кура җиләк алырга була. Үзе эре, үзе тәмле. Яхшы сатыламы бер җәйдә? Кура җиләге основной не түгел безнең. Бакча кырыенда үскәнлегенә җыябыз. Гектар җир җиләге кырда, ипай җиләге. Менә бизнесменнар киләләр. Халык сатуга ял көннәрендә күбрәк чыгамы? Шулай инде. Сез үзегез һәр көнне мондамы? Үзегез җыясызмы? Хатыныгыз да җыя. Сез инде сәүдәгәр. Акчаны сез саныйсыз. Шулай булып чыга. Шәле юлы герли, нәрсә генә сатмыйлар, машиналар уза тора, теләгән кеше туктап, барлыгын да сатып ала, җиләк тә. Быел уңыш уңдымы? Уңды быел. Исемегез ничек? Мин Сугнас. Барлыгы җиләкләр, мәтрүшкәләр. Мәтрүшкә менә күпме тора? Менә бер пушыгы 50 сум. Әйтәләр, иртә таңнан җиләк җыярга китәләр, кич белән сатуга чыгалар дип, дөресме? Дөрес. Менә бу җиләкне сез кайчан җыйдыгыз? 3 театр. Бүген эштә торып, әле саттыгызмы соң? Сатып китеп менә апта калды. Ничә җиләк саттыгыз? 7-8. 7-8 җиләк саттыгыз. Ал 7-8 җиләкне бер үзегез җыйдыгызмы? Юк. Кемнәр белән? Иптәшегез белән. Менә балда өлгергән. Балның 3 литр күпме тора? 1000 литрлы. Бу кайсы бал нәрсәдән эшләгән? Карабыдай. Менә нинди тәмле карабыдай балы. Менә помидорлар да саталар. Кыярлар да бар. Бузак өлгергән. Бар нәрсә дә бар. Бәрәңге бу елгы уңышмы? Бу елгы уңыш бәрәңге. Субханалла, менә балык бистәсендә бәрәңгеләр дә өлгергән. Эшләрегез уңышлы барсын, сәүдәләрегез уңышлы барсын.